Шығарылышыбызны дәвам итәбез. Африка чумасы ашыкланган урыннарда карантин таләпләре ничек үтәлә? Гомумән хайваннарны, кышкыртны йогышлы чирләрдән ничек сакларга? Төрле авырулардан прививка ясатуның торышы нинди? Россельхознадзорның республика идарәсе дәүләт ветеринария күзәтчелеге бүлек җитәкчесе Идрис Гатин Татарстан радиосының иртәнге турдан-тур эфирында шушы һәм башка актуаль сорауларга җавап бирде. Студия кунагына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Идрис Мәдәрисович, хәерле иртә. Хәерле иртәләр. Республикада Африка чумасы кайсы урыннарда теркәлгән? Дуңгызларның Африка чумасы бүгенге көндә 8 очрагы теркәлүен мин әйтеп үтәсем килә. Иң беренче Спас районында, Преображенныйда, ЛПХ Фюдоровода, аннан соң Коминтерн и Никольский авылларында. Шулай ук икенче очрагы безнең Югары Усланда, бу КФХ Пашкова дип сөйлибез. Монда 5000дән артык дуңгыз безнең юк итәргә туры килде. Бишенче очрагы безнең теркәлде инде Мамадыш районында, Кызыл Йолдыз урман хуҗалыгында. Дүртенче очрагы Чистай районы булдыр. Бу и дуңгызлар арасында. Әле бит тагын безнең бар кабаннар арасында. Бу Куйбашев урман хуҗалыгы. Аннан соң безнең инде Мамадышта ул Айра сервис дигән урман хуҗалыгында теркәлде. Беренче очрагы безнең 7 августта башланган иде. Әгәр бөтенләй 6000-га якын дуңгыз юк итәргә туры килде. Менә Спас районындагы бу очрактан иң беренче килеп чыккан очракны әйтәсем килә, авыру тарала башлаган инде. Башта дөрес итеп диагноз куелмый. Менә диагнозны только лаборатория генә безнең куя. Лаборатория Казандагы лаборатория түгел әле, без аны Владимирга да җибәрәбез. Вирус шушындай әйбер, кабан дуңгызларын гына гаепләп бүген әйтеп булмый. Чөнки төп фигура булып кеше тора. Кеше дуңгыз гына тотмаса, аның күршесендә булырга мөмкин. Шулай ук шул механизатор, комбайнермы или ул иген ташучы, машинада иген ташучы кеше һәр вакытта сак булсын, киемнәрен алыштыру, һәр вакытта дезинфекция саклый дип сөйлибез инде. Аннары шәхси хузалыкта тоткан кемнәр дуңгыз тота бүген һәр вакытта ябык тотсыннар. 8 очрагы да 4 район, 4-се дә 4 җирдә урнашкан. Әгәр инде барыбыз да берлектә, менә инде хөкүмәт районнарда безнең хөкүмәт башлыклары, аннан соң авыл җирлекләре җитәкчеләре, шулай ук шәхси хуҗалыклардагы кемнәр дуңгыз тота, һәрберсе дә уя булсыннар. Үлем җите башланса, яшермәскә. Иң беренче безгә мөрәҗәгать итәргә, или дәүләт ветеринария берләшмәсе белгечләренә мөрәҗәгать итсеннәр иде. Малларда тагын нинди йогышлы авырулар таралу куркынычы бар? Тагын инде бу кышкыртка килгән вакытта югары патогенлы гепатит дибез инде. Бу авыру бүген көндә әгәр Рәсәй буенча ул 40тан артык инде. Африка чумасы, дуңгызлар чумасы 90-га якын очрагы күзәтелә. Кышларны бу авыр югары патогенлы грип таралмасын өчен шулай аның таләпләре ачык ябык тотарга, документларсыз сатып алуны юл куймаска, азыкларны да шулай ук белгән җирдән генә мин бер әйтәсем килә инде, үзебезнең республикадан гына алсыннар. Тагын әйтәсем килә мин сыерлар арасында туберкулез авыруын. Туберкулез, хотя безнең благополучный дип сөйләм инде мин, благополучный Татарстан, шуңа карамастан туберкулезны таратуга юл куймаска кирәк. Бусы да бездән үзебездән тора. Лейкоз дигән авыру. Лейкозны инде ничә еллар буе без сөйлибез, соңгы 3-4 елда бу юнәлештә зур эшләр алып барыла. 232 хуҗалык безнең Татарстан буенча бу неблагополучный хуҗалыклар инде аларда да бүгенге көндә конкрет эшләр алып барыла.
Базарларда біздің ветеринар санитарий экспертиза лабораториялары бар инде. Анда инде ул кайдан келген Меркурий аша ветеринар сапаран документларда аларын күрсәтелә, нинди тикшерүләр үткән, нинди ветеринарий вакцинациялар ясалган, обработка үткәргән. Шуңа күрә бу безнең җиткергән киңәшләрне үзләренең исләреннән чыгармасыннар иде. Саклык чараларыннан тыш малларны иминиятләштерүдә эшләр ничегрәк тора? Бик сирәк кеше бүген ыстрахова итә. Әмма ләкин бу кирәк. Чөнки менә 6000-гә якын дуңгызны гына әгәр алып карасак, бүген көндә 6000-гә якын дуңгыз юк ителде республикада. Аларның бәясе бит инде күп. Зур суммага барып җитә. Идрис Медарисович, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Россельхознадзорның республика идарәсе дәүләт ветеринария күзәтчелеге бүлек җитәкчесе Идрис Гатин белән әңгәмә карадыгыз.